3-4 айлык хезмәт бастырып чыгаруга исә 2 көндә җитә. Барлыгы 700 җыелма, һәрберсендә 5-шәр плакат. Аларда татар классик әдәбияты авторлары һәм аларның танылган шигырьләре. Плакатларны яхшы сыйфатлы кәгазьдә А2 форматы белән бастыралар. Монда барлыгы 4 төсле буяу файдаланган. Шушындый матур сүрәтләр килеп чыга. Алар һичшиксез балаларның игътибарын җәлеп итәчәк. Һәр балалар бакчасына шундый 5 плакат таратылачак. Ачык төсләр, әкияти геройлар барысы да балаларда туган телне өйрәнүгә һәм әдәбиятка мәхәббәт уяту өчен. Совет чорында да плакатлар бик популяр булган һәм инде ул вакытта аклы каралы төсле булган, ә инде бүгенге безнең плакатларыбыз менә шундый матур, ялтыравыклы, төрле төстә балалар игътибарын җәлеп итәрдәй сыйфатта эшләнәчәк. Проектны махсус төркем эшли язучылар, шагыйрьләр, дизайнер, рәссамнар, балалар бакчаларында эшләүчеләр 15 тәкъдим арасыннан әлегә 5-сен сайлап алалар. Монда Габдулла Тукайның бала белән күбәләге дә, Муса Җәлилнең әтәче дә. Плакатларда Шәүкәт Галиев, Зәкия Туфайлова, Әминә Бикчәнтәева һәм аларның иң яңгыраешлы әсәрләре урын алган. Без инде исәпләгән беренче этапта 700 татар балалар бакчаларына тарату турында уйладык, ә инде хәзер киләчәктә барлык балалар бакчаларында да мондый плакатлар кирәк дигән фикердә торабыз. Киләчәктә дә бу проект дәвам итә һәм менә шушы 5 шәхес белән генә тукталмыйча, әле бу комиссия әгъзаларыннан килгән тәкъдимнәр буенча бу список тагын да зурайды, артты. Телебез дә бай, балалар әсәрләре дә күп, айруча татар әдәбияты классиклары иҗатында. Ел ахырына кадәр алар китапта гына түгел, балалар бакчалары диварларында да урын алачак. Айгөл Бәдретдинова, Наил Абдуллин, Яңа гасыр каналы.